Мы уже присмотрели дом, нам уже одобрили ипотеку. Все. Я говорю, благо мы не взяли. Вот если бы мы сейчас взяли ипотеку, как бы я ее оплачивал? Алинаның иренә 25 сентябрьдә повестка килә. Ул 2 бала белән кала. Олысына 11, кечесенә 4 яшь. Кредитлары бар. Хәзер бөтен җаваплылык хатын өстендә. Акча каян алырга, ничек түләргә? Моны ул бер үзе хәл итәргә тиеш. Банк предоставил кредитные каникулы на... Безгә банк кредит түләүне 9 айга кичектерде, әмма процентлары ай саен ничек бар шулай күчеп бара. Шуңа мин хәзер 75 мең сумнан артыграк чыгарып бирергә тиеш булам. Дәүләт думасы кредит түләүне кичектерү буенча закон кабул итте. Аны өлешчә мобилизация буенча алынган ир-егетләр үзләре яисә хатыннары рәсмиләштерә ала, әмма һәр банкта моңа бармый. Не все банки участвуют в этой программе. Әлегә бу программада барлык банкларда катнашмый, әмма бу вакыт белән җайланыр дип уйлыйбыз. Ә без һәр очракны аерым карап, түләүне кичектерергә әзер булган банклар белән элемтәдә торабыз. Хәзер Милли банк аша сөйләшүләр алып барабыз. Киләсе дүшәмбедән өлешчә мобилизациягә алынган ирләрнең гаиләләренә бер тапкыр бирелә торган акчаны күчерә башлыйлар. 20 мең сум 18 яшы тулмаган һәр балага бирелә. Мондый гаиләләргә документларны өйгә китереп тапшырачаклар. Гаризаны тутырып, анда күрсәтергә кирәк исемне ул баланың һәм аның әтисе, графа әтисендә хәрби хезмәткә чакырылган ир-атның исеме булырга тиеш. Һәм инде банк счетын күрсәтелә. Һәм менә шул гариза безнең РЦМБга һәр районда аның филиалы эшли, аны шунда кирәк алып барырга. У нас ребенок инвалид, лежачий ДЦП. Мы же мобилизовали. Я хочу вернуть его. Гаиләсендә авыру бала булган ирләр мобилизациядән азат ителми. Әгәр гаиләдә өлкән яшьтәге әти-әнисе бар икән, аларга социаль хезмәткәр билгеләнә. Бу хезмәт бушлай. Йөкле хатыннарның сабыйлары тугач иң кирәкле әйберләрдән торган җыелма биреләчәк. Шулай ук эшсез калган хатын-кызларны эшкә урнаштырачаклар. Хатын-кызлар арасында кемдер бүгенге көндә эшләми. Һәм менә шул ир-ат ул гаиләдә үзе генә эшлидер. Менә шул бүгенге көндә без шундый хатын-кызларга шулай ук ярдәм күрсәтәбез. Аларга эшсезлек статусын бирәбез, алар шул ук вакытта эшсезлек пособиене ала һәм без аларны укуга җибәрәбез, аларга ниндидер һөнәрне, хезмәт һөнәрен бирәбез һәм эшкә урнаштырабыз. Республикада өлешчә мобилизация буенча кайнар линия телефоннары эшли. Кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкил аппаратына 1000ннән артык мөрәҗәгать килгән. Күбесе мөрәҗәгать менә үзләренең гаилә турында язалар, бик кайгыралар, ничек менә әниләр калдылар, балалар белән ничек ярдәм итәләр, ничек аларны балаларны хәзер мәктәпкә алып барырга, ничек балалар бакчасына алып барырга, карт әбиләр дә калдылар, кайсы кешеләрне. Менә монда бик үзләренең без бөтен муниципаль районнарга хатларны җибәрдек. Сорау белән менә шундый гаиләләрне аерым контрольгә алып, аларга булышырга. Узган атнадан ярдәм янәшә иҗтимагый хәрәкәте эшли башлады. Юридик консультация, психологик ярдәм, хәтта йорт хайваннарын вакытлыча урнаштыру өчен урын табу, гуманитар ярдәм һәм башкалар. Россия күләмендә кайнар линия эшли. Сораулары булган һәр кеше 8-350-02-16 номерына шалтырата ала. Махсус операциядә катнашучыларга ДАСАВ берләшмәсе дә булыша. Алар хәрбиләрнең ихтыяҗына карап, электр пычкылары, квадрокоптерлар, ноутбуклар җибәрә. Шулай ук алга һәм тимер батальоннарына үзебездә җыелган Әхмәт дип аталган бронялы автомобиль тапшыралар. Мы не просто покупаем, а мы проводим небольшие исследования. Кирәк яраклар сатып алу өчен ышанычлы оешмалар эзлибез. Аннан соң товарның сыйфаты никадәр яхшы икәнен үзебез тикшереп карыйбыз. Күптән түгел бронялар жилетларны полигонга алып барып атып карадык. Алар пули үткәрмәде, шуңа сатып алдык та. Ярдәм итәргә теләүчеләр барлык мәгълүматны ярдәм янәшә сайтында табала. Шулпан Касымова, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы.